у нас сегодня в гостях наши очень долгожданные гости. Значит, у них большой блат есть. Как татарча блат? Yok, Табор Сюзебарана. Я родился в Мензелинске, а они Мензелинский театр. Это очень такой, это очень традиционный такой, заслуженный. Сколько лет ему уже, да? 90 лет театр такой вот в Татарстане, в России известный, узнаваемый. Сегодня наша задача с вами завтра найти каждому по 3, по 5 человек и привести в театр. Вот. Беремся за это? Да. Каждые 5-3 человека в театр завтра приводим. Там на месте билеты купите. Вот. Поэтому вот у нас в гостях сегодня, да, со скидкой обещали, вот такие заслуженные театральные работники. Но без Барбары был раньше татарча сюляшейк, потому что в Москве очень редко, значит, редко хороший татарский язык услышать можно. Поэтому вся надежда вот послушать вас, sizin bilen tatarcha aralaşırga, tatarcha tınlarga sizni. Эдак сөз беребез директор театра Фаязов. Фаяз у нас тоже был мында кунакта 5 ел элек. Хайырлы кич, ну пока якталы күн, шуңа хайырлы күн барчаларыгызга да. Сезне күрүбезгә һәм инде сезнең белән очрашуыбызга бик шат. Без сезне инде Татарстан Республикасы Минзәлә Татар дәүләт драма театры Сабир Мытбаев исемендәге Татар дәүләт драма театры коллективы белән очрашуга килдек. Шушы менә бик матур гына безнең дусларыбызга. Инде бик менә шушылай җыелып килгәнегез өчен һәм инде безне чакырганыгыз өчен Рөстәм Фәиз улына инде аның инде ярдәмчеләренә барыгызга да бик зур рәхмәт әйтәсебез килә. Чынлап торып та мин 5 ел элек монда инде сезнең белән сез булгансыз микән, юк микән, но очрашуда булган идем. Шуннан инде бик ошатып киткән идем, бик матур, шундый җылы, рәхәт очрашу булды. Һәм инде үземнең дә коллектив белән инде мин әйтәм, әйдәгез әле барып кайтыйк. Чөнки анда бик рәхәт, шундый кешеләр җыелалар. Татарлар самый иң төп. Безнең инде татарлар бит инде шулай бит, без татар җанлы дип йөрибез. Без инде 90 еллык иҗат юлы булган безнең инде театрыбыз белән шушы очрашуга килдек. Әйдәгез инде беренче менә мине таныштырып киттеләр. Минем исемем Фаяз булам, шушы театрның җитәкчесе. Һәм инде минем белән бүген безнең артистларыбыз һәм инде ярдәмчеләребез килде. Без алар белән дә таныштырып китәсебез килә сезне. Безнең инде иң өлкән аксакалыбыз бик күп еллар 40 елдан артык театрыбызда хезмәт итүче Татарстанның халык артисты Хафиз Хаматуллин безнең белән. Инде Татарстанның атказанган артисткасы Эльвира Хайретдинова. Татарстанның атказанган артисткасы Динара Акматова. Татарстанның атказанган артисткасы Шулпан Бәдретдинова. Бик талантлы артистларыбыз Диляра Зиннурова. Теләче кызы, Зөлфирә Гәрәева, Актаныш кызы. Илназ Хисматуллин үзебезнең Минзәләнеке. Азат Зиганшин безнең Мамадыш, ишеткән булсагыз, Мамадыш районы безнең артистыбыз. Һәм инде күптән түгел генә безнең театрыбызда хезмәт итә башлады. Рузил Минниханов, фамилиясы звучная имя. Ул безнең инде художник по свету, ут буенча безнең инде ярдәмчебез. Илсинә, гафу үтенәм, минем каршыда утыра, мин күрми дә торам. Илсинә Минимуллина тоже берничә айдан атказанган артист булырга иншалла бирсә дип торабыз инде. Сез дә теләп торыгыз. Безнең инде килү безнең үзегез беләсез бит. Хәзер театральный сезон бара бит инде. Бик җәйгә чыкканчы без инде эшләргә эшлибез. Үзебезнең иҗатыбызны күрсәтәбез, чыгарган спектакльләребезне күрсәтәбез. Безнең инде шушы көннәрдә дип әйтергә кирәк, иртәгә, берсе көнгә, пәнҗешәмбе һәм җомга көннәрендә безнең театр мимики и жестовта үзебезнең спектакльләребез белән чыгыш ясыйбыз Мәскәү тамашачысы алдында.
Indi bik dolqunlanıp keldik, очень волнуемся деп aytırga kerak bu şiraqta. Çünkü biz indi neçençi yılda kelgen gelibіз? 22'de kelgen edik, Mesut Sotoy bilen. Şunda kelgen edik, bik uşatıp ketken edik. Hem indi ikinci совершенно biz indi o'zgartdik o'zimizning teatrimizni binasini deb aytamiz indi shu teatr mimika jestov, chunki bik ko'p tatar tomoshabchisi keladi deb eshitgach shunda so'yladik bu zdaniyani endi. 2 kun endi biz anda birinchi kunni biz endi anda qo'yamiz melodrama. Shulay bo'ldi Shul Tufan Mingnullinning bizning endi dramaturglarning da dramaturgi Shulay Turishdan Fayz Tufan Mingnullin bik oldingi endi shu Tufan Mingnullinning Shulay bo'ldi Shul degan melodramasini qo'yamiz. Ikkinchi kunni endi biz qo'yamiz Tutilar degan komediyasin. Karovkinning endi tarjima etilgan ruschadan tatarshaga shulay bitinde barig'izni da endi kutib qolamiz deb aytishga kerak. Endi o'zimizning teatrimizga kelsak, biz endi 2-yilga endi bu yildan boshlanib ketaydi 90-sezonimiz, teatral sezon. 2-yilga 90 yillik yubileyin o'tkazishga deb jinabız Alloh bersa endi o'zi bizning teatrimizga kelganda endi bik 25 artist ishlaydi. Bik motorg'ini ayttirib, bizning 25 artistimiz ishlaydi. Ham endi qolganlari endi bizning birga shusha teatrimizda xizmat etamiz. Barisi-da endi shusha motor bo'lsin deb spektakllarimizni qarasınlar degan endi tilakda shunday bik motorna endi ish olib boramiz. Tatar tilini o'stiruvda, tatar tilini yo'qotmawda bizning endi nechik deb aytishga kerak. Mana bizning bor baby teatrlarimiz, bu sadik bolalarna baby andan so'ng endi biz ko'chamiz akringina endi boshlang'ich klasslarda biz ko'rsatamiz spektakllarimizni, akiyatlarimizni shu totarsha endi deb aytishga kerak. Andan so'ng endi maktab bolalari hozir bilasiz endi Pushkin kartasi degan fikrni ayma ishni shu bizning endi planimizda turadi. Ham endi zo'rlar uchun 18+ degan shu zo'rlar uchun ishlangan spektakllarimiz endi bizning chiqib kela yilda. Endi kim mana eshitganingiz bor edi mana menimcha Minzela teatri turida. Кто слышал про Мензелинский театр, наверное, некоторые слышали, да? Вот сегодня услышали? Да, сегодня услышали. Бик зур рахмат. Endi shunday so'zlar mana men endi so'zni berasim kela hozir endi Hafiz abiga, ol endi bik ko'p yillar bizning teatrimizda xizmat qo'ya. Anga endi bir necha so'z aytib ketsin hali nechik tuzgan ol shulqatli yillar og'ir jengil ish tugul baribir o'zingiz bilasiz artist turmushi. Aytasiz, Hafiz abiga so'zni berasiz kela. Bir necha so'z teatr xizmati turida, artist turmushi turida ol bir necha so'z aytib ketar bizga. Sizga O'zimizning yoshgina kelish foniy dunyoga ko'chgan Ozod do'stning shigirini söylab ketasim kela. Ol bek uzun tugul, qisqagina ham bek ma'nali menim uchun mana shu shigir bek ko'ngilma yoqa. Mana turmushning ma'nasin anglawda bek foydali ayberdir deyman. Shumishindən jidigan yulduzning kilta yolqin tugildi. İkimizdə tuygan qaynar rahatlik da şol yolqindan ko'chdi tugilma. Muhabbatga bizning suqlanganda yilga qora yordan urilib. Şol uyanki tol shoqlarin sog'ina yilga yorib o'ylab yurinib. Oq baxtga ko'mgan oyli kunda tong otini kutdik. Tong otdi. Kun tug'anda 2 yosh yurakka yozmish siyu berib yuvatdi. Qara memali ko'zingga. Sepimgina shashingdan. Bitlarim bilan to'ydim men. Yuvish ko'zing yashingdan. Baxt yoshlari deding-da, nega meni aldading? So'nggi topqir baxtimni menda o'bit qolmadim. Uchratdim-da, to'xtab qoldim. Qo'zg'ala olmay tek turam. Sen endi ko'zdan yo'qolding. Ko'pdan bo'sh qoldi uram. Aylanib kelirsin deb ishonib hamon kutam. Sening izlaringni ko'mib
Qarg'ina yava ko'kdan o'zingda yo'q izlaringda vaqt tez uzdi solay g'umurga bir kira turgan tushkuna bo'lding bug'ay tushkuna bo'lding bug'ay mana jamoat kishi bu ozodqa kishi g'umri shunday qachon g'oshiq bo'lasan qachon birinchi taqdir uchrashasan qachon to'p quyoshni ko'rasan endi men hali aytalam soqollarim og'arib bitgach qortayib fadiy dunyoga ketar vaqt yetadi biz kerakli so'zni aytolmay qolamiz shunga ko'ra kim aytmishli qo'shangina qoziyasi bo'lib ishtonsiz yilg'adan baliq suzib yuraylik hozir faniy dunyoga ketarga da vaqt yetdi deydi mana shuning uchun talashib yasharga vaqt qolmadi jamoat mana shulay sizni do'st ettirib mana totuv ettirib birga tug'anchil yasharga kerak mana shu mening so'zim Rahmat o'zingizga shu. Big opытный, big tecrübeli artist deb aytırga kerak. Big ko'p roller, aning indi big ko'p nominatsiyalarda jеңүү яулаган киши. Шын йөрәктән әйтәм бу сүзләрне инде. Инде театрыбызга безнең инде театрыбыз гастрольләрдә күп йөри торган театр. Безнең инде Минзәлә шәһәре бик зур түгел. Шуның өчен инде без үзебезнең тамашачы белән генә чикләнә алмыйбыз. Без шуңа гастрольләрдә йөрибез. Йөрергә тиеш. Шуның безнең театрыбыз еще семьялар театрда дип әйтергә кирәк. Семьялар театры. Менә Хафиз абыйга килгәндә ул хатыны белән бездә эшли. Гаиләләр театры дип әйтергә кирәк. Менә Диляра тоже ире белән Хәләл Җифете белән бездә хезмәттә Рөстәм Зиннуров аның инде Динарны әйтсәк, Динарның тоже бездә эшләде, художник-осветитель булып, хәзер ул Шаулы театрында хезмәт куя. Ире Денис Иванов белән алар бергә эшләделәр. Илсинә, Чулпан, Эльвираның да ире бездә бөтенесе дә менә шундый семьялар булып эшлиләр. Шуның өчен инде уңай яклары да бар, тискәре яклары да бар. Ну, эшлибез, Аллага шөкер, эшлибез. Безнең инде әйтәм бит, менә яшьләр бар, урта буын бар һәм өлкән опытныйлар га бүленгән инде театрыбыз артистлары. Хәзер инде мин сүзне берәр матур татар җырын башкарып китер өчен сүзне бирәсем килә яшьләребезгә. Безнең инде Илназ, Азат, Рузил, алар инде безгә, без дә аларга кушылырбыз. Берәр матур татар җырын инде сезнең белән бергәләшеп башкарыбыз, яме? Bu күпер бу Минзәләдә. Хәзер инде анда бик матур итеп ясадылар аңа бару юлларын. Екатеринский мост дип атала бу. Бер генә дә сваркасы юк бу күпернең. Только заклепкаларда эшләнгән. Шундый зур, матур, шундый инде менә монсы шәкшәк. Хәзер авыз итәрсез бу Минзәлә шәкшәге. Вот.
Ну, біздің Екатерина II, по-моему, барған. Барған киіш болған. Киіш болған, шуңа шул көпірді мен өмір бойы мына бұл көпірден жүрдік енді біз. Мына шушы. Сіздің енді картина галереясында енді орын алыр бәлки. Алла білсін. Ең почетный орын. Рахмат. Күбәләк гөлләргә булса гөлләр тибрәләмикән. Күбәләк гөлләргә булса гөлләр тибрәләмикән. Урда мине сагынганда күбәләгем күбәләгем. Асылышым сандугашым җырлап җибәрәмикән. Урда мине сагынганда күбәләгем күбәләгем. Асылышым сандугашым җырлап җибәрәмикән. Dal астында салқын шишмә түгәрә. Дал астында салқын шишмә түгәрә. Ұшып барып қайда минем күбәләгем күгәрәгем. Асыл кышым сандугашым әгәр булсам күбәләк. Ұшып барып қайда минем күбәләгем күгәрәгем. Асыл кышым сандугашым әгәр булсам күбәләк. Күбәләкләр бик күп алар, ләкин ышканы сирәк. Күбәләкләр бик күп алар, ләкин ышканы сирәк. Үзеңә тиң күбәләкне күбәләгем түгәрәгем. Асыл кышым сандугашым сайлый белергә кирәк. Үзеңә тиң күбәләкне күбәләгем түгәрәгем. Асыл кышым сандугашым сайлый белергә кирәк. Итогын, значит, біз міне
татар теле саклау буенча безнең бар методика, менә сезгә сөйләй башлаган идем минем. Безнең ул основаны на тренинге. Менә без җыябыз яшьләр. Сез мине тыңлагыз да, может быть, үзегезнең дусларына, балаларга, туганнарга тоже шулай кулланырсыз. Менә без кич буе әйтәбез, татар теле дип 100 тапкыр әйтәбез. Менә аның кирәклеген, аны яраттырырга без тырышабыз. Аны яраттырмасак, ул бер нәрсә булмый. Шулай бит инде. Шулай итеп без аны шулай мин кыска гына сезгә сөйләйм, шулай итеп яраттырабыз, кирәклеген шуның белдерәбез инде кешеләргә. Менә башларына, мийләренә, йөрәкләренә керсен өчен. Менә һәрбер кешенең бар иман, һәрбер кешенең бар рух, һәрбер кешенең татарлык бар. Менә шуларны без күтәрәбез инде, тырышабыз күтәрергә. Шуңар инде менә бер 6-7 ел элек без чыгардык китап. Менә без алдык 100 кеше. Кем аңлый, кем фикер ичендә жүртә, нәрсә ул татар милләт, нәрсә ул татар тел. Без шулай итеп җыйдык 100 кеше. Менә кой бер кеше яза белмәй, кой бер кеше бик акыллы, сөйләй белмәй, кой бер кеше язам дип менә бар, например, Роберт Минуллин, да? Менә соңгы әйберне язды ул безгә менә бу китапта. Менә бар Фантаз Сафиуллин, белсәгез. Ул да соңгы әйберне язды менә бу китапка. Шуңар без сезгә әзерләп куйдык. Һәрберегезгә шул менә китап бүләк итәбез. Безнең гәҗитләрне укырсыз. Менә шул китапларны, менә бу китап ул татар милләт бик күптән бу китапны көтте. Бу бик көтелгән шундый китап бу. Анда ичендә 100 стратегия. Андан соң инде без уйлаганча менә шигырь, да? Шигырь язучылар күп безнең. Менә без сайладык 10 кеше. Анда инде үпкәләде дә менә Равил Файзуллин бер шигырь белән керде, например. Безнең бар бер дус Булат Конгресста эшләй. Аның 10 шигыре монда керде дә. Шунда менә безнеңчә инде шигырьләр без анда керттек, 100 стратегия керттек инде, бик игътибар иттереп инде өйгә кайткач, Минзәләдә гаиләләр белән, дуслар белән уйларсыз. Менә без Нижнекамскида килдем былтыр. Уже без 6 ел үтте дә, мин китапханага кергән идем. Караем, китаплар искереп биткән. Менә искереп биткән. Кеше укырга ала килә. Менә ул мине бик куандырды инде, конечно, менә шул искергән шул китаплар. Значит, аны кеше укыган, значит, ул кирәк, значит, аның кирәклеге бар. Шулай бит инде. Ул глава администрацияларга, мәктәпләргә, мин сезнең менә Минзәләгә барып, мин инде сөйләдем, библиотекага да керттем аны. Шуңар инде менә китаплар алыгыз, гәҗитләр алыгыз. Безнең инде нәрсә бүген танышып, үзара аралашып инде менә аннан соң Мәскәүгә килсәгез, театр белән генә түгел, былай кунакка килсәгез, кермәенчә безгә китмәгез инде. Менә Камал театрлары, менә ул бер кеше килә, 2 кеше килә, алар гел безгә килеп, монда безнең белән утырып китәләр инде. Безнең дә бүген җырчылар бик яхшы бар, әле җырларлар, җегетләр. Менә безнең бүген легендарный монда Алсу группа бәхетле, тоже җырчы, диктор телевидения бывший, Дина безнең Курайда уни җырлый, Дамир җырлый. Тагын менә җегетләр Эдуард җырлый. Мин яратам сине карашы, күңелемне яратам. Шуңа күрә сезгә багышланган йөрәкләрне яңартам. Мин яратам сезне карашы, күңелемне яратам. Шуңа күрә сезгә багышланган йөрәкләрне яңартам. Boylap yürürge, bağlanalı yollar göz almışam, Onsulanıptır aymenler, Müslümenler diyenler, Yazık bile şeyler bilgenler. Bağlanalı yollar göz almışam, Onsulanıptır aymenler, Müslümenler diyenler, Yazık bile şeyler bilgenler.
Güller arasından uyanır Ömür gidiyor Ömür gidiyor Alıp bir de kosa yıllarım Ayın şovunda işitim Duacıyım yürüzülerim Eğer sizden ayıp yoklar Alıp bir de kosa yıllarım Ayın şovunda işitim Duacıyım Ayrılmaz, ayrılmaz.
biz şokro bilet alıp kelgen edik. İkinci ertege hem bir süküngege spektakllerge bu birovda karşı bulmasına verine biz dinege tapşırsak bu şokro biletini. Ertege bulaşak spektaklga şulay buldu şul. Менә монда язылган, кемнәр катнашкан, монысы кыскача инде. Динә, сиңа бик зур рәхмәт. See